Хәерле кич. 19-21 май көннәрендә башкалабыз Казанда милли тормыш һәм дин 13-нче бөтен Россия татар дин әһелләре форумы уза. Форумда катнашучылар татар халкының тотрыклы үсешендә дини оешмаларның тырышлыгын берләштерү максаты белән җыелалар. Форум делегатлары бүген безнең студиябыз кунаклары. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Вакыт кысан, сезне дә шулай шамалап сайлап кына чакырдык. Без бүген форум турында гына түгел, бераз инде киңәебрәк, җәйлебрәк китеп сөйләшергә тырышырбыз форсаттан файдаланып. Ләкин иң беренче инде көнүзәк мәсьәлә булган форумның үзеннән башлыйк. Данис әфәнде, башка елларны 700-1000 делегат килеп уздырылган һәм Рәсәйнең 40 төбәгеннән делегатлар җыйган әлеге форум быел ничегрәк, ни дәрәҗәдә үсте, ни дәрәҗәдә җәелде? Ничегрәк башланып китте? Беренчедән, шундый әйттегез, 10-нчы елдан бирле инде без әлеге җыеныбызны оештырабыз һәм шунысы үзенчәлекле. 10-нчы елда татар халык санын алу вакыты иде һәм менә шул елларны да Бөтен татар кеңесе тарафыннан татар дин әһелләренең бүгенге көндә татар яшәешендә, татар милләте үсешендәге булган ролен Хаман бүгінгі күнді роль әлбәттә әйтеп бітергісі зор. Шул еллардан бирле никадәр татар дин әһелләренең татар яшәешендәге ролен уйлап эшләнгән җыеныбыз. Аның исеме алыштыргысыз, ул милли тормыш һәм дин. Чөнки бу ике төшенчә алар һәрберсе бер-берсе белән бер кошның ике канаты кебек бергә үрелеп барган вакытта гына милләт үсешендә аның нәтиҗәсе була. Бүгенге көндә 3 көн дәвамындагы булган Казанда һәм Изге Болгар җыендагы без чараларда да шулай безнең делегатларыбыз катнаша, чөнки без аны үзебез оештырабыз. Илебезнең 77 төбәгеннән 1000-нән артык делегатыбыз катнаша. 10-нчы елларда ул әлбәттә 40 төбәк һәм 600-700 делегат булган булса, һәр елны инде әлбәттә аның географиясе арта бирә. Быелгы җыенның узыруның үзенчәлеге шунда, ул Казанда бик югары дәрәҗәдә уза торган халыкара Россия ислам дөньясы икътисад форумы, Казан форумы кысаларында уза. Һәм шунсы да үзенчәлекле, менә бүгенге көндә дә әле безнең делегатларыбыз хәзер кайтып киләләр. Казан экспода оештырылган Казан Раш Хәләл дигән аерым күргәзмәдә катнаша һәм инде безнең җыеныбыз да әлеге Казан форум кысаларында уза. Иртәгә Аллаһу буйрса барлык делегатлар катнашында һәм шәрәфле кунаклар катнашында да Казан экспода Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов катнашында, чөнки әлеге җыеныбыз да аның хәйр фатихасы белән башланып киткән җыен. Һәм һәрбер елны ул бу җыенның пленар утырышында катнашып килә һәм иртәгә дә аның катнашында без пленар утырышыбызны оештырачакбыз һәм пленар утырышның дәвамы инде Фәннәр академиясендә узачак. Төп тема безнең милли тормыш белән һәм дин белән бер рәттән ул ислам мәгарифе. Ислам мәгарифенә аерым ассызыкта безнең дискуссион майданчыклары оештырылачак һәм 21 май көнне без барлык делегатларны Изге Болгар җыенына алып барабыз. Изге Болгар җыенының да быелгы уздыруның үзенчәлеге шунда, әгәр дә рәсми рәвештә без сәгать 11-дә ашып җибәрсәк, сәгать 9-дан инде мәдәни программалар эшләячәк. Без барлык халкыбызны да, милләттәшләребезне дә сәгать 9-га чакырып калабыз. Һәм шул ук вакытта быел Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның ядкәрләренә бәйле булган күргәзмәдә оештырылачак. Барлык халкыбызны без инде әлбәттә Бөтен татар кеңесе канаты астында эшләп килүче татар оешмалары, милли һәм дини оешмалар тарафыннан әлеге рәвештә, максатчан рәвештә монда үзәкләшкән форматта халкыбызны алып киләбез. Инде форумга килгән вакытта мин бүген зурдан кубып менә 13-нче мәртәбә оештырыла торган әлеге җыенны бүгенге көндә Бөтен татар кеңесе тарафыннан, Татарстаныбыз тарафыннан илебезнең дини оешмаларын һәм барлык татар дин әһелләрен оештыра торган бердән-бер майдан дип әйтергә мөмкин. Димәк, форумның алыштыргысыз исеме ул милли тормыш һәм дин, әмма көнүзәк проблема ул ислам мәгарифе белән бәйле. Ислам мәгарифе дигәндә шундук сезгә карап куябыз, чөнки сез Россия төбәкләрендә булган бик күп мәчетләр өчен хәзрәтләр, имамнар әзерлисез. Менә бүген кадрлар кытлыгы ни дәрәҗәдә бар? Шуннан да мәчетләребездә туган телебездә сөйләшә торган имамнар бармы? Әлбәттә, мин беренчедән инде бу форумга килгән вакытында уңай бәя бирәсе килә, чөнки буның төп юнәлешендә дә безне бәйләп, аралаштырып алып барганда. Инде бигрәк тә ахыргы форумның инде шунарга бәйләнде, ул да булса мәгариф.
Ул безнең татар халкының гомер бакый инкылапка хәтлек булган мәгарифне без менә һаман да шушыны торгызу өстендә эшлибез икән. Безнең халык ул һәр вакытта да алдынгылардан булган әйдәп баручылардан. Инде менә кадрлар мәсьәләсендә килгәндә, әлбәттә ул безнең Татарстаныбызда, инде мин әйтер идем, хаталанмыйча әйтер идем, 1600-гә якын мәхәллә бар икән. Шул мәхәлләләрнең күпчелегендә барыбер өлкәнрәк яшьтәге абзыйларыбыз, хәзрәтләребез хезмәт итә икән. Яшьләребезне тарту ниятеннән ул әле без Татарстанда гына түгел, Рәсәйнең башка төбәкләрендә дә шушындый татар телле, туган телне камил дәрәҗәдә белгән имамларны хәзерләү алып барабыз икән. Инде менә ахыргы бер мисалны гына китерәсе килә, ул да булса, безнең шушы июнь башында җәйге сессияләребез башлана икән. Анда 142 милләттәшләребез шушында дәрес алырга килә икән, ул 18 регионнан килә. Шуның өчен әйтәсе килә, кайсы гына төбәкне алсак та, анда бүгенге көндә безнең татар милләтеннән булган имамнарыбыз таләп ителә. Алар бар, һәм киләчәктә дә менә шушыны без бөтен дөнья татар конгрессы белән һәм башка Татарстан диния назараты, инде Рәсәйдәге булган диния назаратлары белән бергәләшеп, аралашып эшлибез икән, аның һич шиксез нәтиҗәсе булмыйчан калмый. Менә дәүләтебезгә дә аерым рәхмәт. Инде мәдрәсәләргә килгәндә дә хәзер базалар елдан-ел уңайлана. Мөмкинчелекләр шул ук вакытта әдәбиятка килзикме без, программаларны камилләштерәбез дибезме. Инде стандартка тулысынча килгән, ул Татарстан бер үрнәк булып кала. Шуның өчен уку йортларыбыз эшли, әлхәмдүлилләх, киләчәктә дә мондый кадрлар хәзерләүне дәвам итәргә дигән ният белән. Шулай да өлгерәсезме, Ильяс хәзрәт? Әле менә җитте, инде бездә бар, бөтенесен дә әзерләп бетердек дигән фикер бармы әле? Әллә команда сорыйлармы? Юк, ул кытлык һәр вакытта булачак. Чөнки нинди генә шәкертне я булмаса хәзрәт дәрәҗәсенә китереп хәзерләгән дәврдә аның таләпләре елдан-ел арта торган була. Шуның өчен барыбер үзгәрешләр бар. Әйе, инде менә үзебезнең Татарстан буенча да мин мисалны битенне китердек, барыбер кадрлар кирәк. Ул бер мәчеттә бер генә имам түгел. Безнең җәмигъ мәчетләрдә ул 2-шәр, 3-шәр, 4-шәр, 5-шәр имамда булырга мөмкин. Шуның өчен авыл җиренә безнең инде күбрәк юнәлешебез авылга карата. Менә авыл мәхәлләсенә кадрлар хәзерләү ул бик авыр, анага җитди карарга кирәк. Әйе, анда шәкертне җибәрергә була, ул бер көнгә, 2 көнгә. Ә бит анда ул хезмәт итәр өчен анага инде мәдрәсәдә инде базаны нигез салып җибәрергә, ягъни ул эшкә дә өйрәнсен. Ул хуҗалык белән дә идарә итә белсен. Шул ук вакытта үзе өчен җавап ала торган кадрлар хәзерләгәндә, аны камил дәрәҗәдә китерер өчен бөтен яктан, ул гыйльми яктан да, башка яктан да аны хәзерләргә кирәк. Ну, шуны әйтәсе килә, бу өлкәдә эшләребез әлхәмдүлилләх бара. Менә мин бу очракта дәвам әйтәсем килә. Безнең гомумән Татарстанда 8 мәдрәсә, ләкин татар телле һәм үзенең уку-укыту шәнлеген алып бара торган бердән-бер дияргә мөмкин. Менә Казанның Исламдин кабул итү 1000 еллык мәдрәсәсе һәм алар безгә терәк таяныш. Чөнки шактый мөрәҗәгатьләр килә. Теге яисә бу илебездә ул бит әле уку-укыту өчен генә түгел. Теге яисә авыл җирлеге һәм шәһәр җирлеге өчен генә түгел. Мәчетләр салу мәсьәләсе инде ул бүгенге көндә ул катгый мәсьәлә түгел. Мәчетләр салынып торалар. Һәм шактый гына иганәчеләр, эшмәкәрләр мәчетне салып куя. Ләкин әле бит ул мәчет салу белән генә түгел, анда әгәр дә татар имамы булмый икән, ул мәчетнең юнәлеше кайсы якка борылып киткән барыбыз да бик яхшы аңлый. Шуңа безгә Казанга бөтен татар конгрессына инде андый шалтыратулар шактый күп. Менә йөзләгән бүгенге көндә әлеге мәдрәсәне тәмамлаучы шәкертләребез безнең илебезнең төбәкләрендәге dini uyuşmalar bir rəttən alıb itəli alар milli uyuşmalar bilən birgə xizmətləşlikdə itə. Həm biz də bu jiyinimizdə, forumumuzda da dini təqlimət isə şuşu İslam vəziyyətinə bəyilliginin məsələlərini kütərməyimiz. Bizgə anın tatar din əxili bulu üçün nə şaqırmıyız ol imam xatiblarını, imamlarımızını, din əxillərin. Biz in birinci şəratda onlar tulu bir sosial institutunu təşkil itə тұрған. Həm isim quşuda da, jinasıda bulsunmu, ol gailəsi bilən birgə oturğan məclislərdə bulsunmu, ol tatar imamının vəğazindən başlap rol eğitip bitirgisiz o. Milli turmuş tutqası da beyt alabız. Elbette. Mənə sizin sözlərinə davam edib, Cemal Hazret, sizə sıra birəsi kilə, bugün məşidlər nə dərəcədə milli üzək bulub tura? Məscidlərinin ümumən
дәүләтебез буенча, Россия буенча милли үзәк дип әйтергә авыррак, чөнки 25 миллион дәүләттә яшәгән мусульманларга карата безнең халкыбызның 5 миллионда санасак, тигез тота алмыйбыз, ләкин диния назаратлары яки мәхәлләләр, әгәр имамлар, муфтилар үз арасында татар телен саклап, безнең дә, мәсәлә, диния назаратыбызда шул үрнәк бар. Bütün җыелышларын татар телендә сөйләп, араларында язышуларын татар телендә үткәрсәләр, ул вакытта мәхәлләләрне, диния назаратларны милли үзәк дип әйтеп була, минем фикерем буенча. Шул мәсәлән татарларны ничектер берләштерүче үзәк, шунда ук мәсәлән татарча вәгазьләр сөйләнә, менә шул хакта иде сорау. Ул регионга карата үзгәрә, ләкин сезнең регионда ничегрәк? Әлеге көндә Приморьены алсак, бар татар оешмалары бар, мәсҗидләр белән бик тигез бер рәвештә эшләребезне алып барабыз. Алар да мәсҗид эшләренә катнашалар. Без дә bütün безнең милли чараларыбызга катнашырга тырышабыз. Шуның өчен мөнәсәбәт бик якын, ләкин мәсҗидләрне Татарстандан тыш һәм дә Ерак көнчыгышта милли үзәк дип әйтергә кызганычка каршы әлеге вакытта без әйтә алмыйбыз. Форумның программасын без тапшырыбызның икенче өлешендә рекламадан соң белербез. Хәерле кич, Таян нуктасы студиясында Милли тормыш һәм дин дигән форум турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Ул бүген башланып китте һәм 21 майга кадәр дәвам итәчәк. Рекламага киткәнче бик кызыклы фикер яңгырады. Ерак көнчыгыштан килгән делегатыбыз төбәгенә карап, гел теге татар үзәге дип кенә әйтә торган түгел, мөселманнар бит инде Россиядә, алар теге милләте буенча татарлар гына түгел. Һәм бу табигый әйбер. Bir яктан, икенче яктан без тарихка карыйбыз икән, нәкъ менә татар халкы ислам динен, без инде менә мәгариф турында, ислам мәгарифе турында да сөйләшәбез икән, ислам динен күтәрү, тарату, ныгыту юнәлешендә бик зур эш башкарган һәм бик күп галимнәрне биргән халык булып тора. Бүгенге көндә менә 25 миллион мөселман дип әйттегез сез, әйме? 25 миллион мөселман мәхәлләсе эчендә татарларның, татар имамнарының, татар дәгъватчыларының, галимнәренең дәрәҗәсе никадәр югары, никадәр безнең мөнбәребездән әйткән сүзләр ишетелә һәм никадәр без йогынты ясый алабыз Рәсәйдәге ислам мәгарифе процессларына дип әйтик инде, хәзрәт. Сезнең фикерне ишетәсе иде. Әлбәттә, без Казанда хезмәт иткәч, Казан имамнары, Казан укытучылары булгач, безгә бәлки аны әйтү җиңелдер. Чөнки менә нәк төбәкләрдән килгәч, хәтта үзебездә дә ерак китмәсәк, Казанда да кашан шул ук үзебезнең татар зыяллары, шул ук үзебезнең татар кардәшләребез, әле Аллага шөкер, менә статистик нигезендә карасак, ураза тотучылар бик күп. Ләкин мәчетләргә керсәң, мәчетләрдә шул процент әзәеп бара. Менә ул уңайдан рөхсәт итсәгез, сезнең аша без менә татар милләте шушы үзебезнең телен, үзебезнең динебезне саклар өчен кайсы төбәктә тормасак та без мәчет юлын өйрәник. Чөнки чынлыкта менә сез дә әйттегез, электән үк мәгърифәт булсын. Ул кайсы төбәккә китмәсәң, хәтта чит илләргә чыксаң да, безнең менә күргәзмә дә ачылган иде, шунда Казан басма, Коръән басмасы турында сүз бара, һәм әйе без сезнең китаптан, сезнең Казан басмасыннан өйрәндек. Сезнең бабайларыгыз безгә динне китергән, аңлаткан, хәтта менә Болгар җирлегендә бабаларыбыз динебезне кабул иткән, менә шушыны без югалтмыйк. Югалтмыйк. Әйе, әлбәттә, хәтта Казанда да кайбер яшьләр килә, без вагазны сөйләгәч, татарча әйткәч, хәзрәт бик матур сөйләдегез, нәрсә турында булды микән дип, шушы мәсьәләне күтәрәләр. Әлбәттә, ул тел мәсьәләсе, без гаиләдән килә дип, мәктәптән килә дип, балалар бакчасыннан килә дип әйтсәк тә, менә рәхмәт диния нәзарәтебезгә бик күп мәчетләрдә хәзер татар тел дәресләре бара, ләкин менә татар халкыбыз мәчетләрдән ялмасын, мәчетләргә килсен, хәтта үз туган
телен белмәсә дә, мәчеткә, дәресләргә килеп, туган телен өйрәнеп, һәм чит төбәкләрдә дә нәкъ шулай үз динебезне, үз телебезне без өйрәник, белик, һәм мәчетләргә йөрик, чөнки зур-зур шәһәрләргә, Мәскәүләргә ничек горурланып гаетләрне телевизордан карыйбыз бит. Шунда карасаң, татарлар әзрәк. Хәзрәт, бу бик яхшы сүзләр, бик кирәкле сүзләр, әмма алайда дәгъватчылар турында әйтсәк, кызыклы, үз фикерен җиткерүче заманча дәгъватчылар җитеп бетми кебек. Ильяс хәзрәт, сез бу сүзләр белән килешәсезме, каршы чыгасызмы, ничегрәк? Юк, әлбәттә, моның белән килешмичәм булмый. Чөнки исламны нигездә алганда, менә без инде бигрәк тә Татарстан өчен түгел, теге чит төбәкләрдә яшәгән милләттәшләр өчен борчылуда. Менә инкыйлабка хәлек төзегән мәчетләрдә дә безнең татарлар, алар бит төзегәннәр ул мәчетләрне безгә аманат итеп. Шулай бит инде. Но кызганычка каршы ул мәчетләрдә башка милләт әхилләре хәзер җитәкчелек итә икән. Безгә бит менә монда саклануда авыр нәрсә үзебезнең татарларны мәчеткә тарту. Аларга дәгъват өлеше, менә бу өлеше катламы җитеп бетмәгәнен күрәбез. Менә мин үз вакытында хәтерлим, ул Башкортстанда булсын, шул ук Мәскәү мәчетләрендә 90-нчы еллар башында нишләптер, анда вагызлар бөтенесе татар телендә сөйләнә. Анда телеме теләмәгән ул кешеләр бит мәчеткә килгәндер, ничек кенә булса да, алар бит татар сөйләмен, мәкамын ишетеп китә торган булганнар. Бүгенге көндә менә анарга ниндидер тукталып калды. Менә шуның өстендә эшләү өчен менә бу форумнарның кирәклеге дә, Татарстан бу яктан, бүтән яктан ишекләрне ачкан, кадрлар кытлыгы да шунага бәйләнгән. Ул татар телен менә безнең инде Россия Ислам институтында булсын, башка уку йортларында булсын, инде киләчәктә ул Булгар академиясында да шундый ук татар телендә укыта торган юнәлешне аны күтәреп алып дәвам итсәләр, тагын да әйбәт була. Бер мәдрәсә, ике мәдрәсә татар телендә генә хәзерли икән, ул әле бик әз. Чөнки 25 миллион мусульман турында сүз барганда, ул бит инде күпчелек барыбер безнең татар катламы тәшкил итә торган була. Менә бу өлкәдә барыбер шушы форумның нәтиҗәсендә һәр вакытта киңәшеп эшләү, аны бер нәтиҗәсен бирер дигән өметтә яшибез инде. Шуңа без әлеге җыенның төп темасы менә бу милли тормыш һәм дин, ул бит алыштыргысыз. Һәм татар телле иң беренче чиратта белгечләрне әзерләү. Ул иң беренче чиратта Татарстаннан булырга тиеш. Нәрсә эшләргә соң бер Ильяс хәзрәт кенә әзерләп бетерә алмый. Инде бүгенге көндә безнең Татарстан Бөтен татар конгрессының тәкъдиме белән, Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның ярдәме белән без Россия Ислам университетында татар теле һәм мәдәнияте кафедрасын булдырдык. Һәм безгә бүгенге көндә иң беренче чиратта татар телле белгечләрне, имамлык вазифасын үтәүчеләрне, аларның татар телле булуы кирәк, әлбәттә. Аның чишү юлы бер, әлбәттә, ул югары уку йортларында бүгенге көндә Татарстанда үзлексез ислам мәгариф системасы булдырылган. Һәм инде 10 ел элек Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның ярдәме белән бүгенге көндә дә Татарстан Республикасының рәисе Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов тарафыннан әлеге проектка ярдәм ителә. Аның ярдәме белән, безнең инициатива белән Россия Ислам университетында татар теле һәм мәдәнияте кафедрасы булдырылды. Һәм әлеге кафедра тарафыннан бастырылган, әзерләнгән уку-укыту методик әсбаплар, алар шушы әсбаплар белән без төбәкләрдәге мәчетләрдә, мәчетләрнең каршындагы курсларда һәм үзебезнең мәхәлләләребездә әлеге уку-укыту методик әсбаплары белән укытабыз. Һәм без татарлар дигән аерым проектыбыз да бар. Мин рәхмәтле Камил хәзрәт Сәмигуллинга, үзебезнең мөфтиебезгә, инде ничә еллар дәвамында Татарстан мәчетләрендә ниһаять татар телендә вагазлар, җомга намазлары татар телендә бүгенге көндә башкарыла. Һәм халкыбызны мәчетләргә тарту өчен безгә иң беренче чиратта мәчетнең төзү мәсьәләсен генә түгел, бу мәчет төзелгәннән соң бу мәчеттә имам вазифасын кем үтәячәге дигән сорауга без иң беренче чиратта шуны куябыз. Ләкин шул вакытта барлык белгечләрне дә без бүгенге көндә 77 төбәккә, 80-га якын төбәккә мәчетләргә җибәрә алмыйбыз. Шул сәбәпле без инде анда үзебезнең Бөтен татар конгрессының татар ишмалары аркылы әлеге имамлык вазифасына риза булган белгечләрне, яшьләребезне мәдрәсәләребездә, уку йортларыбызна да укыту мәсьәләсен куябыз. Ул бик четерекле мәсьәлә, ул әлбәттә
бүгінгі күнде не үшін біз міне ислам мәғарифінен деп айтабыз, айрым басым ясыйбыз. Ол шушы мәселе белән бәйле. Жамал хәзрәт әйтәсем килә инде, гафу итәсез. Татарстан Диния назаратының пленум утырышы булды. Анда инде бердәм кабул ителде. Быелгысы елдан бүтән мәдрәсәләрдә татар телендә фәннәр бөтенесе татар телендә укытырга тиеш дип. Бусы да бар. Менә төбәкләргә килгәндә шуны гына өстәп әйтәсез килә, ул Чуашстан булсынмы, менә әле мин берничә көн элек кенә Ульянда булдык. Анда Milli Мәдәни Мәгърифәти мәркәз ачылды. Ул инде мәхәллә каршында, яңа шәһәрдә. Менә анда балалар белән татар телен укыталар. Алар белән төрле уеннар, гореф-гадәтләр, башкалар. Менә шуларны күреп кайткачтан безнең әле тагын эшләргә канат үсеп китә торган була. Минемчә барбер менә моның нәтиҗәсе бар, киләчәктә ул дәвамлы булыр дибез инде. Һәм еш кына безнең ни өчен татарлар мәчләрдә аз дигән сорау бирергә мөмкиннәр. Birinci şiratda min halkımızını imansız degen düşünce bilen beylemez idim indi. İman düşüncesi ol dini vaziyet bilen gene, ya ise İslam şuşu siyaseti bilen gene beyle tügel. Tatarda iman düşüncesi büküşlü. Ol gıbedet bilen gene beyle de tügel. Ulanın yaşayı revişinde, ulanın yaşayışında hem mene büyük mağrifetçi Şihabetin Mercani'nin tübendeki sözleri var. Dinde iş mesele yok. Lakin onlar milletini hem dinini saklıyor. Milli dil, milli kiyim, milli gırıf gadet. Biz bit özümüzün gırıf gadetler yolalar arkalı, şaralarımız arkalı, milli jiyinlarımız arkalı da halkımızın imanlı ikenligini көрсәтәбез. Meşitke yürüyüşler sonu bilengene бүгінгі күнде татарның иманын үлчәргә кирәкми. Без менә күптән түгел авыл һәм дин темасына тапшыру эшләгән идек, һәм бик күп мәчетләр безгә шалтыратып чыктык. Сезгә кадрларны кем әзерли, хәзрәтләрне кем җибәрә дип дигән сорауга бөтен кеше Ильяс хәзрәт иде. Әйтерсең бөтен Татарстанга, бөтен Россиягә безнең Ильяс хәзрәт кадрлар әзерли. Бу бер. Икенчедән менә мәчетләргә йөрми дигәннән мәчетләр безгә менә Татарстан буенча әйтәбез 8-10 кеше дип әйттеләр бугаймы, җомга намаз йөрим, бу әзме күпме авылларда сездә күпме вазгыять ниндирәк һәм йөрүчеләр арасында татарлар күпме? Мәчетләр күп булмаганы өчен җомга көннәрендә 1000-дән әзрәк җыелмый. Бер мәчетме, намаз уку йортымы булсын, аларның арасында безнең милләттәшләребез дә 100 кешегә якын дип әйтсәк туры булыр, чөнки biz үзебез дә ул якларда тумаган, монда туып үсеп, анда эшләргә җибәрелгән, һәм дә безнең Татарстандан булсын, яки бу Поволжье региондан булсын, анда күп милләттәшләребез эшлиләр, яшиләр. Шулай ук ул җирләрдә җыелышып, бергә динебезне, милләтебезне ничек сакларга, ничек алып барырга, ничек бергәләшеп яшәргә дип фикерләшәбез, уйлыйбыз. Һәм дә мәгариф турында әйтелде, ул бит телнең тормышы ике нәрсәгә бәйле дип әйтсәк тә була. Беренчесе ул мәгариф. Без татар зияларының әйтәбез, безнең Тукайбыз булсын, Муса Җәлил булсын, алар бит бездән күп яшәмәгәннәр. Ләкин аларның нәтиҗәсе каян килгән? Алар беренче рәвештә мәктәп, мәдрәсә йортларында тәрбия алганнар. Һәм дә 25-35 яшьләрендә biz belki 40-50'ge kimdir kile bizden küp millet için, din için, kilecek için ilişkirtkenler. Şunun için biz de alarga karab tırışabız deyip aytsak da bula, hem de aytkenimçe bizden sanlar anlardan küp tegel, ol da az deyip aytsak, lakin Ул чагыштырма чагына дөрестән дә монда Донис әфәнде әйтеп узды, без ниндидер соннар белән һәм формаль яктан гына үлчәсәк бик дөрес булмас иде. Ерак көнчыгыш турында сүз алып барабыз икән, ул сугыш алды елларында татарлар Казан арты төбәкләреннән күпләп күченсә дә, ул якларга хәзерге көндә анда инде беренче буын татарлар түгел, икенче, өченче буын татарлар яши, һәм алар билгеле мөхитенә карап милләт мәсьәләләреннән, тел мәсьәләсеннән ераклашкан да булырга мөмкин. Һәм Татарстаннан шундый егетләр барып, ерак көнчыгышта без татарлар дип вәгазь укып, ул тормышны яңадан күтәрә башлаган икән. Димәк, ул буыннарның да үз тамырларына әйләнеп кайтып, 100 кешедән бермә-бер артып китүе алдагы елларда булыр дип уйлыйм. Ничек кенә булса да, инде бу форумның 13нче тапкыр җыелып, шушы мәсьәләне
дәвам итеп күтәреп баруы үзенең җимешләрен бирер, Алла бирсә. Иң мөһиме кунакларыбыз өчен форум уңышлы һәм эшлекле үтсен дигән теләктә сау булашабыз. Таяныр нокта һәрвакыт бар. Сау булыгыз. Сезгә бик зур рәхмәт.